Rayonning ijtimoiy soветi Мәгариф идарәсе Хатын-кызлар оешмасы башлангычы белән шәһәребезнең беренче мәктәбендә инде берничә ел тәмле казан бәйгесе уздырыла. Быел ул Россиядә гаилә елына багышланган иде. Бәйгедә 6 мәктәп командасы катнашты. Үзләре белән таныштыру өлешендә командалар үзләре тәкъдим иткән халыкларның җыр биюләрен башкардылар, милли ризыкларын тәкъдим иттеләр. Кусочки баранины пропускаем через машинку, делаем этого фарш. После этого добавляем фарш паприки, горчицы, соль по вкусу и черного молотого перца тоже по вкусу. Мы делаем, если добавляем горчицу, я сказал, что делаем горки, можно делать по-соленому, но как вам нравится. Зеленый – это базилик, белый – маргарита, красный. Жюри әгъзалары командаларның бәйрәмчә бизәлгән өстәлләрендә зур кызыксыну белән карады. Укучылар һәм укытучыларның фантазиясенә шаккатырлык иде. Ярышта Гран-прины 9-нчы мәктәп укучылары отты. Алар шулай ук гаилә белән аш-су әзерләү номинациясендә дә җиңү яуладылар. Актүбә 3-нче мәктәбенең пешмәк командасы 1-нче, Азнакай шәһәре 3-нче мәктәбенең Коралма командасы 2-нче, 1-нче мәктәбенең Йолдыз командасы 3-нче урыннарны алдылар.